Так. Әзірме біз? Ага. Biz әзір. Да. Biz әзір. Конечно. Әйе. Xayrlı gün dostlar. Көптен biz инде сезнең белән очрашкан юк иде. Шуңа күрә xayrlı көннәр телибез барчагызга. Җәй айлары яхшы үтсен. Ә без сезнең белән үзебезнең челленджларыбызны башлап җибәрәбез. Җибәрәбез. Безгә карагыз әле киемнәребезгә. Biz бүген тырышып, бер төрле киенергә, бер төстә булырга тырыштык. Шуңа күрә безнең челленджыбызның төп мәсьәләсе без бүген пешерәбез. Пешерәбез печенье. Клубничное. Юк инде клубничный түгел. Безнең печеньеның исеме аталачак ежики дип. Керпе. Ежик маленький нос. И в клубок свернулся. Ежик, он на солнышке. И его стал глубоким горохом. Ежик ясыйбыз булдымы инде? Әйе. Ярар. Ай, Сез әзерме? да. Ярар, утырышыгыз матур гына. Җайлы итеп утырыгыз, яме? Җайлы итеп. Иң беренче безгә кирәк була май. Менә мин шушы майны алам һәрвакыт бәрәкәтле майын, әйме? Ул миңа нык ошый, шуңа күрә аңардан бик яхшы килеп чыгачак безнең кирпебез. Май кирәк булачак. Күкәй, шикләвек, Зубочистки. зубочисткасы шулай ук кирәк булачак. Безгә кирәк булачак шоколад, Фрикал. әйе, туз, Мука. әлбәттә, унсыз бер нәрсә булмый, әйме? Мука. Иләп куйдым мин аны, шис тартып. Күрдеңме? Да. Это колобок, Катюша. Әйе, шулай иттербез. И наклеечу. Вау! Туз һәм Наклеечу. безгә шикәр кирәкме? Колобок. Майны мин алдан ук әзерләп куйдым, чөнки ул иреде, аны тонкиенә эшләп булмый. Ул инде хәзер ясарга әзер. Мам. Камилә безнең зубочисткаларны ала башлаган. Әле алда әле зубочисткаларга вакыт җитәр. Менә шушы пластик савытка без хәзер салабыз майны. Әйдә беренче майдан башлыйк. Ой, гафу ит кызым. Син бигрәк матурсың бүген. Син бигрәк матур. Туктале. Самир, майны ачабыз. Ага. 200 грамм майны җибәрәбез безнең савытка. Җибәрәбезме? Да. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйтегез әле бисмилла. Камилә. Амин. Ярар, мам. Әйбәт, әйбәт. Әйбәт. Менә. Хәзер ашыкма, Самир, миксер белән син эшләрсең. Мин сиңа шуңа күрә аның син янга куйдым да. Майны салдык. Инде хәзер салабыз күкәйне. Стаканның 3тән 1 өлешенә монда шикәр тутырылган. Һәм шушы шикәрне җибәрәбез безнең савытка. Ашыкма әле. Ашыкма, Самир. Әйдә. Тукта, ашыкма. Консистенциясендә булырга тиеш. Легкий. Менә күрәсеңме, ничек әйбәт. Менә бит. Камилә дә басып карады. Булды. Бәрәкәтле майын булгатырга үзе бер рәхәт. Йомырка кушабыз, Самир. Булды, инде булды улым, булды. Ха, йомырка кушыйк. Йомырка сытабыз. Яйчко. Сыттык. Хәзер ваниль шикәрне җибәрәбез. Ваниль? Әйе, ваниль. Люблю Кар, ваниль. исене снап карар. Самир. Ванильный вкусный. Син беләсең, малай. Ваниль. Әйдә, барсында салып бетерәбез ул монда менә 15 грамм. Глотик. Әйдә, салып бетер. 15 грамм. Тәзрәк тә булды. Можно я посмотрю? Хәзер әйе, тагын бер тапкыр Самир безнең бутой. Әйдә. Ашыкма, яме? Ашыкма. Кара, Самир, син гомер буе кондитер булып эшләгән кебек. Булды. Менә бит ничек яхшы килеп чыга синең, Булды. Да. Куеп торабыз. Бер бал кашыгы разрыхлитель салабыз. Мама, очень вкусно. Понюхай.
О, ванилисы Очень. келе. А Камила. мне? Да, очень вкусно. Так, bir bal kaşığı doğru. Это что, мука? Bu razrıqlitil. Әйе, монсыз булмый. Самир, нишесің сені? Куда насыпать? Булдым нормально. Я сюда? Менә кирәк мәңгә онга үрмиләр ул. А надо сюда или туда? Онга салабыз. Әйе, салдык. Онга салдык. Онны бутадык. Хәзер Самир туз сала. Әйдәгез бутыйк та камыр булып чыксын инде бу, ярымы? Ашап карагыз әле, тәмлеме? Понятно. Менә шулай итеп, безнең камырыбыз әзер. Без инде хәзер шуңардан кичкенә генә түгәрәк ясыйбыз. Ә түгәрәгебез нәрсәгә килеп чыга? Нәрсәгә әйләнә безнең? Әйдә. На колобок. Кичкенә колобок ясыйсың да, улым? Колобок. Не путяйка. Менә, кара ничек матур бу. Менә тот әле. Ха, бурынын ясап куй да, ул синең кирпегә әйләнә. Менә, кирпе. Я тебя ужасно найти, я никогда не убегу. Я не умею. Ой, как я не умею. Вот какой у меня большой пух. Да. Это его будет папа. Барысы да кирпеләребез төрле булып чыкты. Чөнки Ну, еще барыбыз да ясадык. Ата кирпеләр дә бар безнең монда, ана кирпеләр дә бар. Барыбызның төрлечә чыкты. Шулай бит. Менә булды. Кирпеләрне без ясап чыктык. Хәзер без кирпеләрне духовкага җибәрәбез. Алганнан соң өстенә сибеп, кирпеләребезне ясап бетерәбез. Безнең кирпеләр әзер. Без бик тырыштык. Алар төрле булдылар. Безнең кирпеләр мичтә, ә без шул вакыт инде кирпеләрнең бизәнгечләрен әзерлибез. Беренчедән, аларны безнең кирпеләребезне бизәр өчен безгә кирәк була шоколад һәм сөт. Бәрәкәтле сөте буңа бик тә килешер. Безгә кирәк була шоколад. Шоколадны менә шушы савытка җибәрәбез хәзер. Бераз сөт кушабыз. А можно я? А можно я наложу? Булды. Идем. Хәзер безнең сөтебез шоколад белән эри дә, бик тәмле. А потом кмит. Ха, ябыйм кызым, ябыйм. Ха, без аны плитәгә җибәрәбез. Плита. Ә шул вакыт Самир чикләвекләрне изә. Булды. Бу моның ваклыгы безгә җитә. А можно еще один ложу? Менә балалар. Безнең кирпеләр пеште. 180 градуста 15 минут пешердек. Әзер. Хәзер без үзебезнең кирпеләребезне бизибез. Мине тыңлап торсагыз, барсын да аңларсыз. Менә кирпене хәзер алабыз. Шунда салабыз. Зубочисткалар алгач, без үзебезнең шоколадны эреттек. Сөт салып эреттек. Әйдәгез менә ясап карыйк берсен хәбе. Так. Менә, күрдеңме? Булды. Хәзер күзләр ясыйбыз. Самир, күзләр ясап куйыйк әле улым. Менә шушы зубочистканы аласың. Әйе, ал, шушында аласың. Бейя. Ой, нинди матур күзле кирпе. Инде борынын ясап куйыйк. Менә шулай. Менә. Аркасына гына сип. Ага. Ой, күзенә дә сиптең. Каялы. Кара, ашыкма. Тимә күзенә. Менә. Самирның кирпесе әзер. Кадерле дуслар, безнең кирпеләребез әзер. Менә ничек килеп чыктылар алар.
Kamila bilan Samir bek молодецлар bugun, aymi? Hozir biz bu pishinyani sut bilan da, shay bilan da oshiymiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar bizning YouTube kanalda qoling'iz. Biz tag'i yangadan yanga challenge'lar hazırlaymiz sizga.